Рәхмәт язмыш, салып таптамадың, сынауларың белән иссәң дә. Гомерем буе туры атлар өчен күп авырлыклар кичсәм дә. Бүген менә барын искә алып, үткәннәргә рәхмәт әйтәмен. Зур өметләр баглап, дога кылып, киләчәккә табан китәмен. Рәхмәт язмыш. Берне кызганмадым. Яндым, күйдем, кірдем суларға, бәхтемнән шашкан чаклар булды, үрләр яулап мендем тауларға. Хисләремне җырга салдым бүген. Язмышыма якты хисләрем. Үткәннәрем калсын, үткәннәрдә, киләчәккә табан